Исәнсез, хөрмәтле моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Сәхифә өчен бүген яңа музыка уен коралы. Миннән табышмак сездән җавап. Эше буп-буш. Тауышы дөньяга сыймый. Әйе, бүген сүз барабан турында булыр. Барабан бәрмә уен кораллары семьялыгына керә һәм иң борынгы уен кораллары буларак санала. Инде барабанда уйнаучыны барабанчы дип йөртәләр. Без бүген барабанны менә шушы этник барабан мисалында карап китәбез. Алдан ук әйтеп китәсем килә, бу барабанны безнең татар остасы Фарат Ханбеков ясады. Ул чыннан да борынгы төрки татар этник уен коралларын ясаучы оста. Андый осталарның кадерен белергә кирәк. Барабан гомумән барабаннар ике өлештән тора. Корпус дибез һәм дә инде мембрана. Бу барабан ике яклы барабан. Ике яклы барабан татарларның традицион борынгы уен коралы. Корпусы ясалына гадәттәгечә биредә үсә торган агачлардан ныклы булырга тиеш. Барабан бөгелмәсен, сыгылмасын, ватылмасын өчен ныклы булырга тиеш. Һәм мембрана өлеше гадәттәгечә традицион барабаннар ясалына хайваннарның тирисеннән. Бу очракта бу барабан ясалынган кәҗә тирисеннән, кәҗәнең йоны тирисе йоннан кыркыла һәм дә менә шундый тигез матур чиста булып кала. Менә бу обечайка дип атала. Обечайкага барабанның мембранасы ныгытыла һәм ике яктан баулар белән тарттырылып куела. Хайван яшь була икән, мәсәлән, яшь кәҗәдән ясалына икән, димәк, аның тавышы югары була. Хайван зуррак булган сайын, яше зуррак булган сайын, барабанның тавышы да түбән була. Мәсәлән, ясыйлар икән үгездән һәм зур барабан, ясыйлар икән, әлбәттә, мондый барабанның тавышы нык түбән һәм ерактан юк ишетелеп тора. Без беләбез, барабанның тавышы түбән, ныклы, тыңкыш һәм түбән була. Менә шушы бауларны, шушы агач колыш дибез инде, агач кисәкләр ярдәмендә тарттыргач, тавышы югары була. Табигатьтә без беләбез, учак янында утырганда тавыш югарая, ә киресенчә елак көн була икән, җуыш көн булганда, аның тавышы түбәнәя. Ни өчен дигәндә, чөнки тире җуышны үзенә тартыла, дым ала да һәм дә инде тавышы түбәнәя. Күрәсезме, нинди түбән тавышлы барабан. Инде бераз тарихына да кагылып китик. Барабан иң борынгы уен кораллары буларак билгеле һәм дә бигрәк тә Африка илләрендә иң беренче барабаннар табыла. Барабаннарның формасы искитмәле төрле була. Беренче барабаннарны табалар Месопотамиядә, Шумерда, Египет илләрендә, кайдыр 4000 ел элек уйнаганнар, 5000, 6000 ел элек уйнаганнар. Күз алдыгызга китерегез, никадәр борынгы уен коралы. Әлбәттә, татарлар, борынгы татарлар, болгар халкы барабанда уйнаганнар. Идегәй дастанында барабан турында язып калдыралар. 1552 елда Казан татарлар үзләренең дәүләтен бәйсезлеген югалталар. Монда инде урыс чыганаклары летопись дибез, онда да язып калдыралар. Татарлар барабанда уйнаганнар дип. Кызганыч, барабан инде бик күптәннән кулланыштан төшеп калган. Без беләбез, барабаннар бит инде хәрбиләр ягыннан кулланганнар. Мәсәлән, хан сарайга кергәндә, я чыкканда төрле инде хәрби оркестр уйнаганнар, барабан беренче чиратта, төрле литаврларда уйнаганнар һәм тынлы, көчле уен коралларында. Инде барабанның тавышын тыңларга да вакыт җиткәндер. Бездә яңадан кунакта Айдар Закиров. Без бергәләп Айдар белән төрле көйләр уйнап күрсәтербез. Айдар барабанда, ә мин сырнайда. Игътибар, тыңлыйк.
Рәхмәт сезгә, тамашачыларыбыз, тугры тамашачыларыбыз. Мин уйлыйм, безнең музыка сезгә бик тә нык ошагандыр. Киләчәктә дә без менә шундый төрле уен коралларында уйнап, сезне сөендерербез дип. Ә бүгенгә төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.